Hayırlı erте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова. Татарстан делегациясы Украинада махсус хәрби операцияда катнашучы һава десанты гаскәрләре бүлекләренә 40 тоннадан артык бүләк тапшырды. Делегацияны Татарстан премьер-министры урынбасары Республиканың Россия Федерациясендәге тулы вәкаләтле вәкиле Рауил Әхмәтшин җитәкләде. Йөкне Татарстанда һәм Мәскәүдә җыйдылар. Аңа беренче чираттагы кирәк-яраклар, милли ризыклар кертелде. Делегация хәрби хезмәткәрләренең көнкүреш яшәү шартлары белән танышты, Татарстанда туып үскән хәрбиләр белән аралашты. Алдынгы хәрби хезмәткәрләргә истәлекле бүләкләр, Чистай заводы җитештергән командир сәгатьләре тапшырылды. Башкалабызда җиңү вальсына бирделәр. 300-дән артык кеше Казан Кремле диварлар янына җыелды. Флешмоб традициягә әйләнде, быел 5-нче тапкыр узды. Кол Шәриф мәчете янындагы мәйданда 150 пар Россия гвардия оркестры уйнаган кигә биеде. Флешмобта катнашучылар бер айга якын хореограф җитәкчелегендәге бию алымнарын өйрәнде. Җиңү вальсы белән без хәтерлибез флешмобы музей тыюлык территориясендә бөек җиңүнең 77 еллыгын бәйрәм итүгә багышланган беренче масса күләм шаралар булды. Татарстанда тәнгә талпан кадалу очраклары арткан. Сезон башыннан бирле 152 кеше табибларга мөрәҗәгать иткән. Бу узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда 4 тапкыр күбрәк. Бу хакта кулланучылар хукукларын яклау республика идарәсеннән хәбәр иттеләр. Талпаннардан күчә торган йогышлар белән авыру очраклары теркәлмәгән. Шуңа да карамастан, экспертлар талпан кадалу фактына игътибар итүне һәм бөҗәкне лабораториягә илтүне сорый. Талпаннарны һичшиксез поликлиникада яки травмпунктта алу яхшырак. Әгәр мондый мөмкинлек булмаса, Роспотребнадзорда моны ничек эшләргә кирәклеге буенча киңәшләр бирәләр. Казан ратушасында Татарстан Республикасының халык рәссамы Мөдәрис Минһаҗевның төсләрдә милли хисләр дип исемләнгән шәхси күргәзмәсе ачылды. Быел шәхеснең иҗатына 50 ел тулды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Татарстан Республикасы рәсемнәр берлеге әгъзасы, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе, Бикчурин исемдәге премия лауреаты Мөдәрис Минһаҗевка табигать күңел байлыгын кызганмаган. Аның сизгер җаны беренче карашка гади генә булып тоелган детальләрне күзли. Шулар аша дөньяның гүзәллеген үзенә генә хас сурәтләү чаралары, сәнгать алымнары кулланып тасвирлый. Күргәзмәгә килгән кунаклар рәссамның дуслары аны үз эшенең остасы, татар халкының асыл улы буларак бәяләделәр. Мен инде үземнең дусларым арасында хөрмәтле тормыш иптәшем Фәйрүзәм белән тыңлап тордык. Әлбәттә аны сездән тыңлау рәхәт. Әмма ләкин мин бер игътибар иттем, халык ярата. Менә бүген халык шулай килгән. Мин куанам бу күренешкә һәм әлбәттә миңа тагын да күчти. Рәссам Мөдәрис Минһаҗевның иҗатын Татарстанда гына түгел, Россиянең күп кенә шәһәрләрендә дә үз иттеләр. Аның шәхси күргәзмәләре республикабыздан тыш Ижевск, Уфа һәм Мәскәү калаларында да җәмәгатьчелектә зур кызыксыну уятты. Вернисажда Татарстан Республика Мәдәният министрлыгы, Татарстан рәссамнар берлеге вәкилләре, сәнгать әһелләре катнашты. Рәссам Мөдәрис Минһаҗев белән мин озак еллар белән аралашып яшим, фикер алышып яшим. Без аның белән Түбән Камада да бергә кул төшеп яшәдек. Аннан соң Лениногорск якларында да очраша идек, Саба якларында да. Гомумән якларында гына түгел, мин аның иҗатына гашыйк. Кая гына барсам да мин иң беренче чиратта аның күргәзмәсен карый идем, аның остаханәсенә керә идем, аның эшләре белән таныша идем, фикер алыша идек. Әгәр дә миннән сорасалар, Мөдәрис Минһаҗев нинди рәссам дип сорасалар, мин иң беренче чиратта милли рухлы, милли колоритлы, милли традицияләргә тугры булган рәссам дип әйтер идем. Рәссамның олдашлары да, туганнары да күргәзмәгә килде. Менә инде мин Мөдәрис шулай мине чакыргач, инде бик сөенеп мин сезнең янга шатланып килергә булдым. Рәхмәт. Менә киләчәктә дә Мөдәрискә шушы рухын сүндермәсен, әлбәттә бергә аралашып яшәргә, аңар иҗади уңышлар телим, Алла бирсә. Үзебезнең кайда килеп, кая баруыбызны искәртер өчен янәшебездә Мөдәрис кебек сизгер җанлы кешеләрнең булуы да кирәктер шул. Искәндәр Гыймалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яулыклары. Бөек Ватан сугышында җиңүгә зур өлеш керткән предприятиеләргә хезмәт фидакарлыгы дигән мактаулы исем бирелә. Әлеге исемгә дәгъва итүчеләр арасында Казандагы оптика механика заводы да бар. Бу предприятие бары тик төгәл җайланмалар җыештыруга исәпләнгән. Оптика заводында башкача була алмый. Продукция оборона сәнәгатендә киң кулланыла.
Заводның кайбер цехларында әлгә кадәр совет чоры станоклары эшли. Сугыш елларында предприятие Татарстан башкаласыннан кыр артиллериясын, хәрби диңгез флотын һәм авиацияны оптик приборлар белән өзексез тәэмин итте. Казанышлары Ленин ордены белән бәяләнде. Было развито очень движение двухсотников, трехсотников. Сменага икешер, эшер, дүртәр норма үтәүчеләр була. Үз нормаларыннан тыш фронттагы хезмәттәшләре эчендә эшлиләр. Станок яныннан тәүлек буена китмиләр. Фидакар хезмәтләре белән җиңүне якынайталар. Тылда да җиңү өчен көрәш каты була. Фронтка китүчеләрне яшьләр алыштыра. Сугыш азагына айына 25 мең бинокль җиштерәләр. Аларны җыю өчен заводта яңа конвейер илдә беренче булып ачыла. Также выпускались прицелы, минометные, артиллерийские. Шулай ук миномет, танк, снайпер прицеллары эшләп чыгарыла. Барысы да биредә әзерләнә. Предприятие эшчәнлеген тиз арада үзгәртеп кора. Бөек Ватан сугышының катлаулы чорында эшчеләр җиштерүдә батырлык күрсәтте. Оптика механика заводы хезмәт фидакарлыгы предприятиесе исеменә дәгъва кыла. Ул республика президенты Рөстәм Миңнеханов указы белән гамәлгә куелды. Әлеге исем предприятиеләрнең бик җиңү керткән зур өлешен бәяләргә мөмкинлек бирә. Фанис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Линар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Изге гамәлләр ае дип игълан ителгән Рамазан ае тәмамланды, әмма игелекле эшләр дәвам итә. Бу хакта тулырак мәгълүматны ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган махсус сәхифә аша җиткерербез. Сүзне коллегам Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле тамашачылар, дин кардәшләр. Бүген Шәввәл айының 5нче көне. Бала дөньяга килгәндә беләбез, гөнаһсыз булып туа. Шулай ук кеше дә Рамазан уразасын тотканнан соң Шәввәл айында да 6 көн ураза тотып уздырса, гөнаһсыз бала кебек калыр диелә бер хәдистә. Рамазан айы нәтиҗәләре буенча Татарстан мөселманнары диния нәзарәте мөхтәсибәтләре тырышлыгы белән 780 мең кеше катнашында ифтарлар узды. 10нчы республика күләм ифтар иң күп кеше чакырылган мәҗлес булды. Республика районнары арасында ифтарда катнашучылар саны буенча беренчеләр рәтендә Казанның Совет районы мөхтәсибәте, шулай ук Ярдәм хәйрия фонды 45 мең кешегә авыз ачтырды. Рамазан айы хөрмәтле ай дип аталды. Чөнки бу айда Коръән инде. Көннәрнең изгесе җомга көн. Кичләрнең изгесе Кадер киче. Казан шәһәренең Залесный бистәсендә яңа иман йорты 20нче йөзнең күренекле мөселман дин эшлеклесе Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин исемен йөрткән мәчет ачылды. Ул баш калабызның Киров һәм Мәскәү районнары мөхтәсибәтендә 16нчы мәчет. Шулай ук Рамазан айы башланыр алдыннан Питрәч районының Яңа Шигали авылында мәчет ачылды дип хәбәр иткән идек. Аллаһының рәхмәте белән шул ук районның Богородская авылында да яңа мәчет төзелеп килә. Шушы көннәрдә Сәфәр мәчете манарасына ой куелды. Тантаналы вакыйганың кайбер мизгелләрен сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Ниһаят Богородская авылы мөселманнары тантана итә. Әлеге авылның тарихы бик борынгы заманнарга барып тоташа. Хәзерге Богородская элеккеге Сәфәр авылы. Явыз Иван яулап алганнан соң чукынасы килмәгән татарлар туган авылларынан сөрелә. Мәчете җимерелә. Соңгы 20 елда вәзгыять үзгәрде. Югалган авыл халыкка Сәфәр мәчете булып кайтты. Без бик сөенәбез мөселманнар. Без моны бик күптән көткән идек инде. Күптән көтелгән мәчет 2012 елларда төзелә башлый. Аны төзүгә авыл халкы да иганәчеләр дә өлеш кертә. Ай кую тантанасында мәчетнең имам хатибы иман йортын төзүгә булышучыларга рәхмәтләрен җиткерде. Инде без ниятебез Аллаһ насыйп итсә, 8 июльгә Гарафа көненә гаит алдына шу мәчетне ачырга дип. Авылда көннән-көн татар гаиләләре арта. Халыкның сорау тәкъдимнәрен исәпкә алып, Богородская авылында зират өчендә җир бирелгән. Бу хакта Питрәч районы башлыгы Илһам Кашапов сөйләде. Шулай ук истәлекле чарада Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары Илфар хәзрәт Хәсәнов та катнашты. Менә шушы җирлектә Богородская җирлегендә, альхамдулилла, шушы матур көннәргә мәчет манарасына ярым ай кую тантанасына җыелыштык. Аллаһ Таала бәрәкәтен бирсен Раббым. Мөэмин мөселманнар өчен изге дип саналган 3 төрле гамәл үтәлү шарт. Беренчесе хәерле гыйлем туплау, икенчесе әти-әнисенә дуга кылырдай бала тәрбияләп калдыру, өченчесе башкалар файдасын күрерлек эш башкару. Сәфәр мәчетен төзүчеләр дә файдалы һәм игелекле эш белән мәшгуль. Мәчет авыл күрке булса, мәчет күрке халык. Иншаллаһ, иман йорты билгеләнгән вакытта ачылыр.
Ел сайын май айынан башлап, Казан өчен 5 майдан 6 майга каршы төндә һәм август башына кадәр безнең төбәкнең географик үзенчәлекләренә бәйле рәвештә иртәнге намаз вакыты үзгәрә. Иртәгә Казанда иртәнге намаз 2:13 минутта. Төкөл вакытларын Диния нәзарәте сайтында һәм махсус календарлар аша белә аласыз. Бүгенгә дини вәзгыятькә кагылышлы яңалыкларыбыз шушылар иде. Барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп сау булашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Сау, сәламәт булыгыз.